Assalamu alaikum, muhterem milleteşler. Siz Tatarstan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Студиябызның бүгенге мөхтәрәм кунагы танылган баянчы музыкант, Татарстанның халык артисты Тирам Сатиев. Тирам Шәйхеҗан улы Сатиев 1955 елда Актаныш районының Татар Ямалы авылында туа. 1970 елда Әлмәт музыка училищесын, соңрак Казан дәүләт консерваториясын тәмамлый. 1978 елдан Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә баянчы музыкант сыйфатында хезмәт куя. Шигырьләр, истәлекләр, афоризмнардан торган, шулай ук баянчылар иҗаты турында язган китаплар бар. Әлбәттә, җырлар җитди музыкада иҗат итә. Фазилат Уишев исемендәге конкурс лауреаты, Татарстанның халык артисты, Казанның 1000 еллыгы медале иясе. Хәерле көн, Тирам абый. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне студиядә күрергә бик шатбыз. Актаныш татар сәнгатенә моң ияләрен биргән як. Үзегез дә нәкъ шулай уйлыйсыздыр дип беләм. Әлбәттә, мин Актанышта тудым. Әлмәттә аякка бастым мин. Һәм Казанда йөрергә өйрәндем. Бу Максим Горький әйтте инде миңа. Әле һаман да өйрәнәсез. Өйрәнәбез. Кеше бит гомер буе камилләшә, шулай бит. Өйрәнүнең, камилләшүнең чиге юк. Актанышның менә табигате матур булу, Агыйдел елгасы буенда булу, ул иҗатка ниндидер этәргеч бирәме? Кем әйтмешли, менә асфальтта моң юк бит инде. Ташның да моңы булмый. Инде Актанышта туып, Агыйделдә су кыйнып, аның суларын эчеп бит. Әлфия залының теге кәккүк моңнар бит, кәккүк турында җырлады бит. Шуның белән ул дөньяга чыкты. Без аны бәләкәй чакта тыңлап үстек бит. Әйткәнемчә, менә Агыйдел буенда үсеп, Актанышта туып, кәккүкләр моңын тыңлап бит. Моңсыз булып була алмый. Шулай бит. Әлбәттә шулай. Инде менә сезнең язган китапларыгыз арасында берсе бик кызыклы гына исемле консерватория армия филармония дип атала. Һәм ул этапларны узган кешеләрне дә сез барлагансыз әле. Менә шуларга шушы сәхифәләргә тукталсак иде. Ул булай булды. Менә миңа үземә шәхсән шушы 3 мәктәптә дә узарга туры килде. Консерваториядә мин белеп алдым. Армия битеннән нәрсә, консерватория армиядә хезмәт иттем. Ул чагында ул Советлар армиясе дип атала иде. Аннан соң инде менә 40 елдан артык Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә эшлим. 1978 елдан бирле. Быел 43 ел була икән. Быел 43 ел була. Һәм әзгенә арткара китеп тагын бер мәгълүматны әйтеп китим әле. 1970 елда Мәсгуд Габдрахман улы Имашев мине Әлмәт музыка училищесына кабул итте. Теге якта 30 ел, шулай бит. Бу якта 20 ел күпме була? Мин 50 ел мәдәният министрлыгында хезмәт итәм. Быел инде менә 51 ел китте. Татар мәдәнияте. Татар мәдәниятенә Мәсгуд Имашев белән бергәләп Батулла әйтмеши, халкыбызга, милләтебезгә бергәләп хезмәт итәбез. Ошоннан да шулай. Һәм менә шушы хезмәт юлында сезнең сәхнәдәшләр, сез алар белән эшләгәнсез, бу инде легендар кешеләребез Әлфия апа, Абзалова һәм Илһам абый Шакир. Илһам абый. Кайсы якларда булдыгыз? Ничә еллар эшләдегез? Күп бит инде. Күп эшләргә туры килде. Әйткәнемчә бит инде менә 40 елдан артык бит инде. Миңа күп булырга туры килде белән. Санап чыксам ярыймы? Советлар Союзы аркылыга буйга диләр бит инде йөреп чыктык бит. Türkiye'de ben 3 тапкыр buldum. Türkiye'de, Germanya'da buldum, Çekoslovakya'da, Bulgarya'da, Finlandiya'da, Kıtay'da hem Irak, Amerika'da. Şunda biz Tatar muzikasını işittirip, şunda muңlarımızı iltip, alanı propagandalap yürüdük. Hem Allah bilsin, gelecekte tağın yürübüz deyip şanıp kalalım. İnşallah Xuday. Amerika'da kimde jırlatkanıyız әлі, Rafael abi yok mu? Yok, Rafael abiler bizden aldanarak bakanlar idi. Mında biz bardık Rüstem Valiyev bilen, iki bar elçi garmınçı. Bardı Rizide Galimova, filarmoniyan, hem Georgi İbuşov. Mine şuşu 4 kişi biz anda Amerika'ya varıp Tataristan'ın donunu yoklab evet. Rusya'nın yetekçilerinin şanışını oklab deyip gibi. Biz Tataristan flagın, onun bayrağın, emelin yukarı көтәріп birdik. Bu buldu 2008 yılda. Конгресс каршысында басып уйнагансыз бәлес, Тирам абый? Onda da oynadık, konsertler көп buldu. Biz Amerika'da dörtçülerine 14 gün buldu, evet. 14 günde biz 29 konsert bildik. 29 konsert.
Hem birsim biz birlik mene anda посольство var bizde. Российской Федерации ул Вашингтон şehrinde, başkalasında bizni şunda konakka çakırdılar ibid. Anda Elfiya Uzalvanın kiyağı bitinde işleyi ibid. Ravil Niğmetcanov. Ul bizni şunda çakırdı, bizni kabul ettiler, big yıllık kabul ettiler. Hem biz indi mene şuşu Amerika'nın посольствосында Rüstem bilen birgelep konsert verdik. Mene bu bitinde suyunish. Tarih. Tabii kim şunda kongressda oynayalı. Indi mene üzerine müzik yazı turunda. Bu indi benim uyduğumça jırlar yazıdan başlangandır eme. Birem serengine şunday jırlar. Ondan siz konsert bayan hem orkestr için konsertda yazmakçı bitel. Bu sayında icatның tacı deb aytırga kerakdir. İldar Efendi, biləsiniz, men jırlarga, wak külemli eserlerge, kichkina külemli eserlerge to'xtalib turmayman. Benim jırlarım da var, benim şiirlerim de var. Hem başkalar, Allah Tataristan radyosunda saqlanalar. Mine men to'xtalib ketasim kile 50 yaşımda ibet. İldar, siz bit benim yine alıp bardığınız bit. Abdullah Tokay ismindeki Tatar Devlet Filarmosida siz alıp barışı buldunuz. Şunda benim eli hamanda kulağımda çıkıp dura. Bayan hem orkestr için konsert. Автор başkaruşı Tiram Satiyev. Dirijör Anatoliy Shutikov degan sözlerigiz. Mine indi 16 yıl öttü bir tane. Şulay bit. O 2005 yılda edi. Xatirim yanlışmasa. Yanlışmın bitinde üzerine to'g'ri. O haman kulağımda çıkıp dura. Demek meni evet deb aytgan. Şul xatli mine kirib qoldi ol meni. Şul xatirlarni qo'llash. Kiram abi mene şul konsertdan bir qisqagina üzük tinglab o'zinglar, ondan davom etamiz. Üzük tinglagachi bir aytmali. Bir necha so'z. Çünkü men tege kichkina ko'lamli eserlar dedim bir tane. Ularga to'xtalib turmaymiz. Bayan ham orkestr için konsert. Konsertning iki ma'nosi var. Konsert, o istrada konserti. Azı bir bir. Nomerlar yığılması. Nomerlar yığılması. Böyle konsert ile bayan orkestr, o krupniy forma deb atala. O zo'r ko'lamli eser. Mana yozuvchilar, siz bitinde jurnalistlar bitinde. Yozuvchilarda eng zo'r roman bitinde. Anlar povest, anlar shlar. Mana bu romanga tinglantirgan eser. Mana bu krupniy forma deb aytdim. Tege zo'r ko'lamli eserlar. Simfoniya, oratoriya, balet, kantata, konsert, mana şuşular zo'r ko'lamli eserler. Bu eserlerini 3 kune kishi yozib Tatarda. Shamil Timurbulatov yozdi. Qozon davlat konservatoriyasida o'qiganda Anatoliy Vasilyevich Tikhonov yetaklagan orkestr bilan menga o'yinlarga to'g'ri keldi. Bu bir o'zi o'ynamadi, boshqa kishi o'ynadi. Ikkinchisini yozdi Ramil Kuramshin. Bayan ham orkestr uchun konsert. Üçüncüsünde min fakirizge yazarga to'g'ri keldi. Ol Tatar san'atında, Tatar sahnasında, umuman Tatar tarixinde 3 kilo eser. Haydagiz tinglab Şundan da mene eserini tinglab uzdik. Әлі кешегіне отырып тыңлаған шекілді бик көркем, бик матур ahangli, yaxşı zor көlemli eser kelip çıqqan.
Инде менә китапларга килгән вакытта сез әдәби иҗатка да бик маһир бит инде, Кирам абый. Афоризмнар да язасыз, шигырьләр. Менә бу минем уйлавымча, шулай ук яшьлектән үк килә. Армия сафларында хезмәт иткәндә беренче шигырьләрне язгансыз бугай. Шулай булды. Менә безнең бит инде Разил Валиев дигән шагыйрыбыз бар. Ул депутат та, ул Зур шәхес. шагыйрь да, зур шәхес инде. Без аның белән Кытайда бергә булдык бит, менә Разил Валиев белән. Ул әйтә, яшь чагында ди, егет чагында була, кыз чагында мәктәптә укганда шигырь язып карамаган кеше юктыр ул диде. Һәм ул хаклы, һәркем язып карый бит, бит. Трактор, мисукканы караптыр, илгәндә теге комбайн авыртамы, маңгайым, шундыйрак теге шигырьләр бар бит бала чакта. Вот. Шигырьләр дигәннән мин үзем дә шигырьләр иҗат итәм бит инде. Ләкин менә бер әйтәсек белә, менә телевизордан караучыларга, тыңлаучыларга бит. Шунда әзмәз генә шигырь язганлы үзен шагыйрь дип атый, дөрес түгел ул. Дөрес түгел. Тукай да шагыйрь, син дә шагыйрь. Син шигырь язучы. Һәм композитор белән көй язучыны бутыйлар. Композитор кем? Менә Шостакович, Прокофьевлар, алдараклары теге Яган Себастьян Бах, Клаудио Монтевердилар, аннарсын без укыган теге шител композиторлары, Малерлар һәм башка. Һәм башкалар. Монда якынрак килсәк, әйтеп киттек, Шостаковичларны, Прокофьевларны әйтеп үздек. Татарстанда Сәйдәш, Нәҗип Ихановлар, менә алар композиторлар. Син көй язучы, көйче дип атарга кирәк. Композиторның мине сорыйм, менә син композитор мәйтәм. Син композитор дигән сүзнең мәгънәсен беләсеңме? Юк ди. Белмәсәң, белеп кал, мен әйтәм. Композ дигән сүз шитил сүзе. Ул ниндидер авазлардан ниндидер әсәр төзү. Строительство, төзелеш дигән сүзне аңлата. Һәм әйтәм әле, мәктәп кайда эшлисең? Ансамбльдә. Ансамбль нәрсәне аңлата? Белмим, белмәсәң белеп кал. Ансамбль вместе дип атала. Урысча, татарчасы бергә, вместе ансамбль. Вот, менә мондай берләргә. Шигырь язучыларны әйтеп, шигырь мин шагыйрь ди. О, син шагыйрьме? Баралы шундый композиторлар да илдар. Мөмкин булса әйтеп китәм әле. Менә ул килә ди. Слушай, давай минемкине уйлар фонда. Нотасы кая? Нотасы. Берсендә килде. Исәнләшү юк, ни юк бит. Нотасы бер генә уйнап чыктым да, яптым, кире уйнап күрсәттем. Нишлисең ди? Бу бит минемки ди, мен әйтәм. Уртасы мен әйтәм, Фасил Әхмәтов, башы Сара Садыкова, Рөстәм Якын белә бит. Мин бу әйберләр минем башымда инде күптән. Син туганчы бар ия. Энем, син бер чагында үзеңне композитор диме. Ул күп җаваплылык сорый композитор. Да, мин көйләр иҗат итәм, язам диергә була. Менә шушы әйберләрне минем әйтәсем килгән иде. Инде менә остазларыгызга тукталсак, баянчы, башкаручы музыкант буларак, Рәфкать Гомәров минем уйлавымча сезнең тормышыгызда ниндидер бер айрым урын били кебек. Чынлап та шулай. Без белән кичәктә Рәфкать Гомәров белән Илһам абыйның пластинкасы чыккан иде. Теге вакытта. Ну, пластинка безгә ул килеп җитмәде. Вот аларның җырларын тапшы радиодан. Искә төшереп китегән бит. Әниме хат, Кама буе туган як. Баламышкин. Имәннәр шаулый. Менә шундый җырларны Илһам абый белән Рәфкать Гомәров башкаралар иде. Авылда безнең ул чагында телевизор юк иде. Бердән бер сөенешебез безнең радио иде. Менә шуна без йотлыгып тыңлыйдык менә шушы Рәфкать абый белән Илһам абыйны белән. Мин баянчыларның Илдар әфәнде дөрес әйткән, барысын да яратам, барысын да ихтирам итәм. Кайда кирәм шунда ихтирам бит. Әлбәттә. Менә шушы баянчыларны яратуым, аларга ихтирамым мине нәрсәгә әйтәрде? Тарихта, дөньяда беренче тапкыр татар баянчылары исемле китап язарга әйтәрде. Һәм мин аның белән үземне бәхетле дип саныйм. Бәхетле дип бу турда күп сөйләп тормыйм, берәү шалтырата. Кирам абый, сезнең китабыгызга нигезләнеп мин реферат яздым ди, диплом яздым. Берсе кандидатская диссертация яза икән. Шушы китапка нигезләнеп. Аннан соң радио дигәндә мин нәрсә белән бәхетле, мин бит Агыйдел буенда дип әйтеп киттем бит. Агыйдел өстә. Агыйделнең тиягында Башкортстан. Шулай бит, Башкортстан. Без нәрсә белән бәхетле? Һәр баянчыларга тукталып китәм бераз. 2 сәгать бит аерма вакытта бит. Башта Башкортстан радио концерт бирә. Әлфәрит Солтановлар уйнаянда, бит Бахтига исендә, шундый
шәп баянчылар уйный. 2 сәгатьтән соң безнекеләр уйный башлый белә. Өлкән яшьтә Рәис абый уйныйдыр. Барыс Макаровлар ибет. Әле аннан алдагыраклар менә Мөхтәр Әхмәдиевләр. Рәфкать Лотфуллин. Аннан соң Рәфкать Лотфуллин. Аннан соң Рифкат Гомәров чыкты. Аннан соң Фәнис Гыйлбетдинов, Рамил Курамшиннар үтми. Мин аларның барысын ныгладым. Һәм Агыйдыл буенда туым һәм үсүем белән бинәсә бәхетле. Мин 2 республикаларында баянчыларын тыңлап үскән кеше, мин шуның белән бәхетле. Шуннан да шактый кызык. Инде менә Рифкат абый турында бит тагын китап чыккан иде, Моңлы саз, Моңлы гомер. Менә ул истәлекләр китабында сезнең зур ихтирамыгызны яулаган, менә монда бер фото да бар әле. Сез монда бер миңа бик таныш кешене җырлатып торасыз. Илдар әфәнде, иң беренче үземнең исемнән ибет. Минем кәллегеләрем ибет. Минем иҗатташларым исемнән. Сезне менә әле күптән түлгән сезгә 50 яшь тулды бит ибет. Аллага шөкер. Котлыйбыз. Әле анда бит 3 куянаты булды. Мин монда бит үзем катнаштым ибет. Беренче 50 яшь тулды. Икенчесе сезгә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Bu bik zor isim. Zor isim. Onu Aleksandr Klücherov'ka, Necip Şihanov'ka, Zahid Habibullinlar'ka birletirgen isim bu. Bu en zorusu bu. At kazananlardan. Benim közlükten konağında. Bu 2 buldu, evet. Hem indi sizin tağın bir kitabınız basılıp çıktı. Mene, şu tapşırıda katnaşığım bilen, evet. Ben özümle bik de bəxetli edip sanayım. Hem Rifkat Gumarov degenler edip gittim. Sizin kitabınız çıktı bit, Moңлы saz, Moңлы гомер. Onun ismi de Гомерге şaptıra. Rifkat Гомер dedi, Moңлы гомер деген сымақ. Siz ul kitapты бердегі, мен аны теге урыслар айтабет. At Korki, da Korki оқып çıktım. Bir tapkır, 2 tapkır оқып çıktım. Үйреніп. Gazetini okuyorlar. Kitabını öğrenerler. Şöyle etip, ben аны öğrendim. Birinci Rifkat Gumarov'ka rahmetim benim taraftan bulsa, Tatar bayançılarında özünün layıklı orunun aldığı olup edi. Ve ikincisi, ikincisi değil, tağın birisi deysek, tağın birisi, siz anın turunda ayıran bir kitap yazıp çıktınız edi. Bu indi sizin taraftan da, benim en yaratkan bayançıma dua bulup varsın. Ol ana ihtiram. Biz ana her vakit tınlıyız, her vakit unutmuyoruz. Hem konuğumuza saklıyız. Hele kişiyekine radyodan verirler. İlham abi öyle jırlarlar. Yine. Elektriyek jırlarlar. Şurada radyolar var mı kadar? O birilip, yutulup tırnadık Rifkat Ağa Gumarov'un oynavını. Medeniyet Sәнгать İnstitutunda siz konsertmeister, pedagog vazifasında bitindeymi? Yaşlarını öğretesiniz. Öğretesiniz. Nişik, yaşlar nişe gerek? Deyip soruysam kele. Yaşların türlüsü var. Yani onlar 2 kategoriye bölünür. Kimdir konkretli bilim alarga kele, kimdir diplom alarga kele. Ayırma var mı? Konkretli. Çünkü 2 malayda sileşeler iken, evet. Mısır Rus şeyin değil. Bir şey de, ya хожу в школу değil. Он ходит в школу. Barak kayta, barakta. İkinci şey de, ya idu учиться değil. Ayırma var mı? Var. Birinci karışka şu uğayır bitinde. Yok. Anda da şundaylar var. Lakin institutunda benim tege eybet kele fikirleri itesim kele. Anda konkurslar uyuşturarlar bitinde. Konkurslar. Anlasın tege Tatarman konkursuna biz ezirlep biremiz studentlarını. Konkurslar bulan, neler bulan. Türlü şaralar uzdurlar. Şunda ben Akaparya'da konsertmeister bulup işleyim. Indi şaktı yıllar. Şu şimdi devam itesim kele. İndi bir onların isimleri, familyaları sanıp durmayayım. Böyle televizyondan karasan, radyodan tığlasan, evet, her vakit institut kültürden yengişiler bizden. İnstitutlar küp bitalar. O. Gelecekte de şu işini, konkurslarını hem aldağı, bulaşak, bizning devamçılarımızı barlap dururga yazsın idi. İlham abini hatırlıyorsunuz mu? Nişe aytadır. Eğer de bizning halkımızda polkavodistlar, jırşılar, neler, edebiyat sanat kişileri küp bulsa, hem onlar küp derecede, yukarı derecede bulsalar iyi mi? Mene biz nindi gurur halık deyip aytadır idi. Gurur halık bile hesaplaşmış bulmayı. Şundan da bu bir kıymetli ve ehemmiyetli sözler bizim tapşırığımız için. Hem Kiram abi siz indi şiirler yazatan kişi olarak özünüzün icadının kredosun, asılın açıp bir şiir okuyayım degeni şunu iske düşürübüz.
Ул Илдар әфәнде булай ул. Менә шушы 3 кенә куплетлы шигырьгә ивет. Минем бөтен биографиям кирип беткән. Алайса бу тагын да кызыклырак. Әйе, менә исте җилләр, акты сулар, кирамга тулды 60. Дөньяга күп шәхес бирде. Туган ягы актаныш. Илһам абый әлфияләр, гомерлек юлдашларын шулай диеп мәңге шаулар, агыйдел камышлары. Гармоннарны яңгыраттың Европада, Кытайда, татар халкы кабат көтә, Ирак, Америкада. Менә, бусы бит инде моның 10 ел элек язылган. Инде шул дәрәҗәдә тәэсирле итеп шигырь язгансыз, хәтта менә миңа күңелемә шушында илһам килде, мин тагын бер куплет өстисе булдым. Экспромт бу инде мизгелдәк менә хәзер генә туган шигырь. Көн артыннан көннәр узды, кирамга тула 70. Яуланмаган үрләреңә, син дустым хәзер иреш. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Менә шушындый шигыри нотада без бүгенге тапшыруны тәмамлайбыз. Кирам абый, сезгә бик зур рәхмәт. Сез чыннан да менә халкыбызга, милләтебезгә музыкаль хезмәт күрсәтәсез, яшьләрне үстерәсез, үзегезнең бай тәҗрибәгезне уртаклашасыз. Сезнең белән яшәүдә, эшләүдә, иҗат итүдә күңелле. Без сезне гаиләбез белән дә ихтирам итәбез. Сезнең афоризмнарны һәр вакыт куллана киләбез. Һәм алга таба да менә шушындый сөенечләрегез мул булсын дип саубуллашабыз. Рәхмәт. Бер сүз әйтәм, берничә җөмлә. Менә Батулла әйтә бит, киләчәктә дә халкыбызга, милләтебезгә, улар икесен дә әйтә, халкыбызга, милләтебезгә бергәләп хезмәт итик. Батулла сүзләре белән үземнең чыгышымны тәмамлыйм. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Амин, бик зур рәхмәт. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы, күренекле баянчы музыкант, Татарстанның халык артисты Кирам Сатиев булды.